Менә ул җәмәгать 23 ел эчендә бер дә үзгәрмәгән. Без монда килдек, монда урыннар күп. Менә туен гимнын хәзер менә татар җырында җырлыйлар. Сизеләме менә экран артыннан менә куәтнең ташып торганы. Иң мөһиме аны халык тыңласын. Ассаламу алейкум җәмәгать. 17 декабрь һәр татар меломаны көтеп алган вакыйгаларның берсе. Мин бигрәк пафослы әйттем инде моны, чөнки бу татар дөньясында шундый пафослы мәртәбәле чараларның берсе. Шуңа күрә аны һәр татар кулагы, һәр татар калибе көтеп ала дип ышанып калам мин. Җәмәгать, нәрсәләр буласын, нинди күңелле видео мизгелләр бәлкем безгә берәрсе белән булса да әзмәс аралашырга мөмкинчелек туар. Кемдер бәлкем беренче тапкыр чыгыш ясыйдыр әлеге зур вакыйгада. Без алар белән һәммәсе белән дә гәпләшеп алырга тырышырбыз. Менә сизеләме менә экран артыннан менә куәтнең ташып торганы. Менә сезгә ташысын ул. Сез дә аны үзегезгә нәрсәдә булса алырсыз дип ышанып калам. Киттек. Туган айларының СММ белгече. Син монда әлеге чарада ничәнче тапкыр? Беренче тапкыр. Юкшыннан. Чынлап. Сез тойларда йөрдегез соң? Юк, пирамидада булганда ничәванда бармадыгыз менә. Ярагарак киткән сайын сез менә монда кире бара сортыннан йөрисез. Анда журналистлар сыймый бит пирамидага. Анда бит урыннар әз. Шуңа күрә без монда килдек, монда урыннар күп. Син бер генә әйберне истә тот. Журналист өчен урын һәр вакытта булачак. Пирамидамы ул, шакмакмы ул, түгәрәкме ул? Ага, ярар. Ассаламу алейкум. Ни хәлләрдә? Яхшы, сезнең хәердәгә дә. Рамил, 23-нче фестиваль эме бу? Син әлеге фестивальдә үзең ничә тапкыр катнаштың? Менә ялгышмасам, Барс Медиада эшли башлаганнан бирле нинди дә булса өлешебез керә. Я сценарий ягыннан, я идеялар ягыннан елдагыча белән шулай киләбез. Бу ел инде без идея ягыннан булышудан тыш радио эфир ясадык беренче тапкыр татар җыры тарихында. Без туры эфирга чыгып, җырчылар белән дә шулай ук әзрәк атмосфераны тапшырып радио тыңлаучыларга, концертка чакырып, туры эфирга чакырып, чөнки туры эфир безнең булачак телеканалда. Менә шундыйрак эшләр белән янып киеп йөрибез. Синең эшегез инде бәйме? Сез моны бит инде җентекләп, игътибар белән әйме, халыкның кайфын күтәрер өчен. Халатын әйме, рухи халатын. Дөрестән дә хәзер бердәмлек татарның иң асыл әйберсе икәнен дөрестән дә инанабыз шуңа. Бу инде культурада да күренә, бу гади халыкта да күренә. Халык бердәмләшә, халык үзенең шушы сыйфатын якабаттан күрсәтте. Һәм бүген дә шуны без күрербез дип ышанып каласы килә. Сирәк булам. Татар җыры фестивален көтеп алам, чөнки ул елдагы иң яхшы фестиваль. Мин теге хипстер түгел, мин теге ничек әйтим, шартлы рәвештә наркоманский музыкага битараф, кеше тыңламый торган. Әгәр дә музыка икән, аны гади булсын, аны банальный дип тәнкыйтьләсеннәр. Бу мөһим әйбер түгел, иң мөһиме аны халык тыңласын. Татар җырының өстенлеге шунда, бөтен халык тыңлый торган иң популяр башкаручылар һәм иң популяр җырчылар, җырлар. Татар җыры 23-нче фестивален, ничек инде ул Артур Маузер саксны чакырмады дисез инде, әйме? Артур, ни хәлләрдә син беренчедән, әйме? Һәм инде син әлеге фестивальдә ничәнче тапкыр катнашасың? Хәлләр, әлхәмдүлиллаһ, мин бүген монда беренче тапкыр катнашам, үземнең хатыным белән, Лия Шәмсина белән. Бу фестивальне инде балачактан ук мин беләм, әти-әнием калдырмыйча диергә була, елда килеп йөрделәр. Һәм әти һәрвакыт әйтә иде, Алла бирсә, берәр качан улымны да монда күрербез әле дип. Менә чынга ашты, чыннан да. Нинди җыр белән бүген?
Бүген әйе дип атала җыр. Без аны үзебезнең туебыз алдыннан язган идек. Язмадык инде, алган идек. И аның сүзләре менә мәхәббәт турында һәм анда әйе дип атала җыр. Туй алдыннан без аны чыгардык та, һәм уйлап утырдык та, бу бит безнең туйга багышланган гимн, оказывается, дип. Шул. Менә туй гимнын хәзер менә татар җырында җырлыйлар. Бу бит үсеш. Бүген минем яраткан кадерле минем хатыным Резидам беренче тапкыр Алтын барс премиясе лауреаты алды. Лайык булды шы премияга, матурым сине чын күңелдән котлыйм. Менә шулай киләсе елларда да бу матур Алтын барс премиясын алырга сиңа насыйп булсын. Мин сине яратам. Рәхмәт сиңа. Бик зур рәхмәт. Миңа теге минем Булат дип әйткәннәр инде. Мен теге муллалар бит арттырып кушалар мәсәлән. Теге Әхәт булса, Габдел Әхәт мәсәлән. Гадел булса, Гаделҗан. Менә миңа Булат дигәннәр дә инде теге мулла туктале. Булат булмаса, Бай Булат булсын дигән. Бу татар җыры белән ничек бәйлисең? Бай Булатмы? Чөнки беләсеңме, татар җыры ул инде шундый грандиоз, шундый зәвыклы, шундый бай залларда урнашкан бит инде. Бай залда булгач, зәвыклы залда булгач, Бай Булат та булырга тиеш бит инде. Афәрин. Менә ул җәмәгать 23 ел эчендә бер дә үзгәрмәгән алтын барс сыны. Менә монда әгәр дә игътибар итсәгез, менә монда безнең менә фото төшү зонасы. Монда бер кашында кызлар китмәй, монда кызлар һаман басып торалар. Бу бушамый торган урын бу. Бер кашында алар төштеләр инде, бер 10 тапкырлар, 15-сендә төшәләр. Кызлар шибәр чөнки. Кызлар ямсыз булмый, балтамсыз булмый. Җәмәгать һәм ахырда нәрсәләр әйтәсе килә. Беләсезме, мин әлеге фестивальдә ялгышмасам 2006-2007 елларда беренче тапкыр үзем эшләп алдым. Ул 5-нче-ме, 6-нчы фестиваль иде. Һәм мин үзем күзәттем булды, үзем күрдем оештыручыларның әлеге фестивальгә күпме көчен түккәннәрен. Бит әле өстәвенә бу фестиваль елдан-ел киңәя, зурая бара, куәтләнә бара. Әлеге фестивальне булдырыр өчен күпме кеше, күпме шәхес үз көчен, үз вакытын сезгә тамашачыга бирә. Шуннан да татар кулагы өчен бик тә рәхәт фестивальләрнең берсе. Менә оештыручылар бу инде барс медиа түгелдер дип уйлыйм. Менә эксполар, парковка урыны ничектер менә каралмаган, дөрес каралмаган. Монда бөтен җирдә ачарга кирәк. Монда менә бары тик алдында гына ачтылар да, машина шундук тулды да куйды. Әле өстәвенә 2-3 көн кар яуды. Монда албыта китмәләр әле. Шуңа күрә менә җәмәгать татар җыры 23-нче фестиваль. Шәп оештыручыларга рәхмәт. Экспо парковканы киңәйтегез, белмим. Ачыгыз бөтен парковкаларны. Ассаламу алейкум җәмәгать.